Калтыратып әйтті біреу, яратам сені дейді. Интернеттан тағын шундый берничә хәбәр килде. Үтелгән юллар инде бу көлмичә көчкә түздән. Әкиятләргә ышанмыйм, мин бит инде зур үстем. Үтелгән юллар инде бу көлмичә көчкә түздән. Әкиятләргә ышанмыйм, мин бит инде зур үстем. Ышанмыйм инде күптән һәр тиленең сүзенә. Бу дөньяда мин үзем бар, иң яхшы дус үземә. Ышанмыйм инде күптән һәр тиленең сүзенә. Бу дөньяда мин үзем бар, иң яхшы дус үземә. Менә дус диеп уйлап йөрисең, ул сине тотып сата. Бай чагыңда дуслар дусның хатынын тотып. Ышанып нәрсә? Дуска бәгырдәге сиреңне, иртәгә үк җиткерә ул җиһан. Нәрсә? Ышанып сөйлисең дуска бәгырдәге сиреңне, иртәгә үк җиткерә ул җиһанга бар сүзеңне. Ышанмыйм инде күптән һәр тиленең сүзенә. Бу дөньяда мин үзем бар, иң яхшы дус үземә. Ышанмыйм инде күптән һәр тиленең сүзенә. Бу дөньяда мин үзем бар, иң яхшы дус үземә. Серега, сез татар эстрадасында белә торган иң зур җырчыларның да музыкантларын уйнарга өйрәтә торган кеше. Иң югары дәрәҗәдәге профессиональ гитарист санала торган кеше Татарстанда 16 ел минем белән. Сергей Тихонов. Шулай ук Илшат Низамутдинов яңадан безнең төркемдә. Яратам дип язганнарга, дус диеп килгәннәргә, сүздә миңа күктән айны гел алып биргәннәргә. Әйтәсе сүзләрем гади, ышаныгыз сүземә. Бу дөньяда мин үзем бар, иң саба дус үземә. Әйтәсе сүзләрем гади, ышаныгыз сүземә. Бу дөньяда мин үзем бар, иң яхшы. Ышанмыйм инде күптән һәр тиленең сүзенә. Бу дөньяда мин үзем бар, иң яхшы дус үземә. Ышанмыйм инде күптән һәр тиленең сүзенә. Бу дөньяда мин үзем бар, иң яхшы дус үземә. Менә бу дөньяда мин үзем бар, иң яхшы дус үземә. Иң яхшы дус үземә. От рәхмәт сезгә.